Сәлем, дуслар. Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыру һәм аның автор алып баручысы Роза Хәйруллина янәдән сезгә матур күтәренке кәефләр бүләк итә, дусларым. Бүген безнең кәефләр чын мәгънәсендә нык күтәренке бәйрәмчә, чөнки без Зинира Рамазанованың матур юбилей кичәсенә эшләргә килдек, дусларым. Уфа шәһәре, Башкортстан концертлар залы һәм инде әлбәттә Зинираның бүген иң якын тугры иҗади дуслары аны котларга ашкынып килделәр. Без инде сезгә матур шушы күңелле тамашадан иң матур эксклюзив кадрларны төшерергә керештек. Шуңа күрә сезгә дә матур, файдалы, күңелле ял сәгатьләре телибез. Дуслар, исегезгә төшерәм, без бүген Зинира Рамазанованың 35 яшьлек юбилей концертында эшлибез һәм инде сез яраткан сәхнә артында сәяхәтне әйдәгез башлап җибәреп, менә бит ул үзе, субханалла, машалла дип шундый теләкләрегезне әйтеп куегыз. Шибәрләрдән шибәр, үзе ягымлы, үзе мөлаем, үзе талантлы. Шундый уш китмәле бит ул. Зинира, туган көнегез белән. Комплимент, рәхмәт, бик зур рәхмәт. Сез буларның барсына да лаеклы, чөнки табигатьтән бирелгән менә шушы Башкортстан кызларына гына бирелә торган чибәрлектер инде ул, әйме. Рәхмәт үзегезгә, Зинира. Гомумән, кәефләр, хәлләр, нинди хисләр, кичерешләр бүген сезнең күңелләргә тантана итә? Рәхәт, Роза, рәхәт. Туган көнне үзебезнең тамашачылар белән үткәрәбез быел. Мин инде башта әйдә исемә әйтәм, тыныч кына үткәрү җибәрик, мәктәп еллар буе гастрольләрдән кайтып кертмибез димен. Ягъни 35 яшь бит димен, 26-сы көнне Казанда үткәрәбез, 27-се Уфада дигәч бөтенләй кыелып төштем. Аннары инде менә бик дулкынланып көттек. Әле дә көтәм, дулкынланам, яшермим. Алла бирсә, Худайга тапшырып, Алла бирсә башкарып чыгарбыз дип. Башкарып чыгарасыз, башкача мөмкин түгел. Чөнки күзәтеп киләбез сезнең концертларыгызны, монда шундый дәррәү алкышлар, тамашачыларның мәхәббәте, сезнең берсеннән берсе шундый якты, хисле, шул ук вакытта мәгънәле, эчтәлекле, көчле номерларыгыз. Бүген гомумән шулай ук дуэт номерлары белән куандырасыз тамашачыларны. Әлбәттә, конечно, безнең һәр блокта үзебезнең икешәр, өчәр чыгыш була. Һәм инде килгән, чакырылган безнең иҗатташ дусларыбыз да булачак. Бүгенге состав сер итеп кенә әйтәбез, бик үзенчәлекле, бик бай, бик Көннәр инде артистлар гастрольдә булмады, чөнки бит инде график бит инде ярты ел, 1 ел алдан төзелеп куела. Көннәр менә буш булды инде, Аллага шөкер, безгә инде ярдәмгә килделәр, Зинира обязательно киләбез, поддержать итәбез дип. Менә шулай дусларга рәхмәт. Аларга да иҗади уңышлар телибез, һәр вакыт шулай бер-беребезгә ярдәмләшеп яшәргәс. Бүгенге шушындый тормыш иптәшегезнең, әйме, Зинираның, шулай ук сезнең хезмәттәшегез дә бит инде сез бергә матур итеп иҗат итәсез, әйме. Юбилейын нәкъ Уфада һәм Казан шәһәрендә уздырырга дип сез ният кылгансыз. Сезнең идеягыз булды дип безгә Зинира шундый фикерләр белән бүлешеп китте. Чөнки 35 яшь, мин инде әйтәм, Зинира ничек үткәрәбез дигәнем, Зинира инде әйтә, тыныч кына үзебезчә генә шунда бер 15 кеше җыеп инде. Әмма әйтәм, иҗатлы гаилә булгач, әйдә тамашачылар белән бергә шушы бәйрәмне үткәрәбез дип башта Казанны үткәрергә уйладык инде, көнендә үк. Шуннан Казан булгач, инде безгә оештыручылар әйтәләр, нишәпти Уфаны да алмыйсыз ди, ул бит Башкортстан кызы ди. Шуннан Уфаны да гына алырга булдык, менә Алла шулай тиеш булгандыр инде, әле бу дөресен әйткәндә октябрь айы гына иде. Зал бар дип әйтик инде, буш булды бөтенесе дә. Шушы концертнан инде артистлар чакырырга булдык. Инде артистларны шушындый авыр мезгил җәйкене булса, артистлар бит инде яу итә. Күп иҗатташ дусларыбызның концертларында аларга инде теге графикларын уже чыккан январьда, аларга шалтырап та тормадык инде концертны атмый әйтә алмыйлар бит. Шуннан кемнәрнең инде бушрак, менә кем ярдәм итте, Рифат, Вадим дустыбыз, Идел дип әйтик инде. Шуннан Алсозат Фазыев бар. Казанда бер көтем артистларның бүген концертлары булды, килә алмадылар монда инде. Үзебезчә шундый матур бәйрәм, җиңелчә, гади, рәхәт, үзебез алып барабыз, үзебез җырлыйбыз. Теге үзебез нинди бәйрәм шундый. Менә шулай, дуслар. Мин инде әйтергә кирәк, төшергәндә һәр бер артист белән, аның төркеме белән менә бер тулкында алар кебек дулкынланып әйтерсең, мин хәзер сәхнәгә чыгам. Шундый инде аларның хисләрен дә аңлыйм мин. Шундый яратам мин аның һәрберсен. Уңышлар сезгә. Сез уже бии башладыгыз да? Нинди башладык? Нинди җыр була беренче җыр? Программаны карарга кирәк, хәтерем юк. Карарга кирәк программаны. Туганнарым. Но это не первая песня. Беренче җыр нинди була? Белмим. Беренче хәтерләмим. Хәтер. Юк, ул түгел.
Әйдәгез әле бүген без Зинираның туган көне тиз генә концерт башланганчы егетләр, теләкләр. Зинер апага зур озын гомер телибез, бәхет, шатлык, главный нык сәламәтлек телибез, чтоб киләчәктә шундый матур иҗат миңа суык нитмәсен, саякмасын дип әйтәм. Вот, шуны телибез. Шишмәләрем. С днем рождения. Туган көн белән. Hörmətli tamaşaçılar, Zenira Ramazanovanың матур юбилей концерты башланып китте. Tamaşaçılar иделәрне сәхнәгә чыгу белән алкышлары белән каршы алдылар. Zenira, сиңа иң изге теләкләрне Туган тел телеканалы сертификат тапшыруы җиткерәсебез килә. Һәрвакыт сау сәламәт бул. Гаиләгә иминлек, мәхәббәт һәм инде әлбәттә илһам нурлары тантана итсен. Ризат белән гел шундый саулыклы, матур, хөрмәтле пар булып әле бик күп еллар иҗатыгыз белән тамашачыларыгызны куандырып яшәгез. Алар сезне ярата, күренеп тора. Сәхнә арты дуслар. Әй, сез яраткан, мин яраткан саумысыз? Привет, исәнмесез? Ничек хәлләрегез, кәефләрегез? Аллага шөкер, сезне күргәч инде, Зариповларны күргәч ничек начар булсын инде, бик әйбәт, бик шәп. Тамашачыларга ачыклык кертәсем килә. Кемнәргәдер исләренә төшерәм. Минем бит чынлап та кыз фамилиям Зарипова. Шуңа күрә без инде Рифат белән безнең инде аерым шунда элемтәләр бар, әйбә. Әйе, кичә Туганлык җепләре бәйләп тора безне. туганлык җепләре. Сер. Рифат, гомумән Ризат һәм Зинира Рамазановларның гаилә дуслары дип әйтсәм дөрес буламы, әллә иҗатташ дуслары менә кайсы сыныграк көчлерәк? Без инде студент дуслары дип әйтсәң дә, гаилә дуслары дип әйтсәң дә, иҗат дуслары дип әйтсәң дә дөрес була. Безнең дуслык инде 2007 еллардан бирле бәйли. Без студент вакыттан ук. Ризат Бергә укыдылар. Мин алардан 2-3 кенә курс алдарак укыдым. Шул ук Салават абыда, шул ук төркемдә, шул ук группада инде шулай бергә иҗатта башлап киттек, бергә зур сәхнәләргә адымнарны бергә ясый башладык, бер төркемдә эшләп килдек. Илфак абый Шагаповның оештырган юмор театрында бергә эшләдек. Аннан соң һәрберебезнең юллар аерым китте. Хәзер дә аерым да, бергә дә бер көймәдә. Бер кимәдә, әмма дә ләкин барыбер дә шул дуслык хисләрен саклап, сез бер-берегезне кирәк вакытта куәтләп, менә шул концертларыгызда чыгышлар ясап, матур итеп гомер кичерәсез. Алай да теге мактау көне инде бүген әлбәттә, әйме, Рифат. Дөресен әйтергә кирәк, юбилей булгач, Зинираның мактыйсы да килә, теләкләр дә килә. Алай да бер кимчелекләре бармы ул парның? Син ничек уйлыйсың? Кимчелекләре һәр кешенең була инде, ул парның гына түгел, һәрберебездә дә бар кимчелекләр, ул кимчелекләрне инде ничек дип әйтим, теге һәркем үзе белә инде аның нинди икәнен. Туган көнне кешенең бит инде кимчелекләре турында сөйләмибез. Без инде аларның матур пар икәннәрен беләбез, матур иҗади гаилә икәннәрен беләбез. Аларның балалары, әти-әниләре исән сау. Менә шушы кимчелекләр булмыйча бер-берләрен аңлап, тамашачыларны сөендереп, иҗатта гөрләп, озын озак еллар матур итеп уйнап, көлеп, җырлап бик яшәргә насыйп булсын аларга. Менә шул. Берни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Серләремне сөйләр идем аларга. Берни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Саумысыз? Бик ояла ул. Ул бөтенләй алып баручыларны яратмый дип ишеттем мин. Сораулар бергәннән бөтенләй кыенсына дип. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Һәм сезне шушындый матур күптән түгел исемнәр алуыгыз белән дә шундый вакыйгаларыгыз белән дә ихлас күңелдән котлыйбыз. Вадим Захаров, хәерле кичләр. Сез шундый бәйрәм кайфы күтәренкелек белән килеп җиткәнсездер инде бүген чыгыш ясарга. Без сагынып, зарыгып киләбез Башкортстанга. Да, безне яраталар, без яратабыз шуны күрә. Ни өчен нәкъ сезне дә шулай ук туган көн концертына чакырдылар икән Ризат белән Зинира? Күптәннән без бер мәктәптә укыган кешеләр, бер мәктәп аркылы узган кешеләр шуңа күрә. Күптәннән бер дусларым шуңа күрә. Дәшкәннәр дип уйлыйм, кешегә шутлап дәшкәннәр өчен рәхмәт инде. Сез шатландыгыз инде аларны дәшкәч, сез әлбәттә кире какмадыгыз, шундук ризалык белдердегез. Инде Ризат Рамазанов үзе әйткәнчә мин бик шатландым. Сезгә уңышлар теләп калабыз һәммәгезгә дә. Безнең Уфа сәхнәләрендә гөрләтеп чыгышлар ясарга, без дуслар дәвам итәбез. Киттек бергәләп.
Хөрмәтле тамашачылар, кызлары белән горурланып, сыкланып, алаңа инде иң изге теләкләрен теләргә дип ашкынып килеп җиткәннәр безнең Зинираның әтисе һәм әнисе Гөлзимә ханым һәм Газим әфәнде. Беренчедән хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Ихлас күңелдән Туган тел телеканалы Сер итеп кенә тапшыруы иң беренче чиратта сезне котлыйсыбыз килә. Чөнки сез нәкъ Зинирага гомер бүләк иткән көн Гөлзимә ханым һәм инде менә шундый акыллы даими, шундый уңышларга ирешүчән, максатчан, мәрхәмәтле дә изге күңелле, иң мөһиме талантлы һәм тырыш кыз үстергәнегез өчен сезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре яусын. Үзегезгә рәхмәт. Балачагы турында инде Зинираның әлбәттә бүген аеруча сөйләшеп китәсе килә. Без инде үткән тапшыруда аның әти-әнисе белән Зинираның сөйләшкән идек, дусларым. Бүген инде нинди сораулар микән бирерсез микән дип борчылып та торалар Гөлзимә ханым белән Газим әфәнде. Бик рәхәт кенә җиңел генә сөйләшеп китәсез, шуңа күрә әйдәгез башлыйк изге сәгатьтә хәерле ниятта Зинираның туган көне. Менә шул көнне исегезгә төшерегез әле. Шул хисләрне тәүлекнең кайсы вакыты иде ул? Һава торышы ничегрәк иде Гөлзимә ханым? Бу хисләр бит бала тапкан анада мәңгелек күңелдә уелып кала. Әйе, онытылмай инде ул көн бер кайчанда баланы шатланып дөньяга китерү дигән көн инде. Салкын январь айы, салкын 26 январь көнне инде үзебезнең район больницасында дөньяга килде инде кызыбыз. Кичкә табан инде шул авылдан барып җиткәнсе кич җитте, аннары 26 январь көнне шулай дөньяга килде инде Зинира кызыбыз. Газим әфәнде, сезгә кем хәбәр итте? Кызыгыз туды дип. Әле бит әле ул заманда мөгаен кәрәзә телефоннар булмагандыр, әйме? Кем сезгә хәбәр итте гомумән? Телефоннан гына хәбәр иттеләр. Әйтергә кирәк, Зинира сезнең гаиләдә ничәнче бала һәм ничәнче кыз? Икенче бала, икенче кыз. Гомумән сезнең гаиләдә ничә бала? Өчәү. Өчесе дә? Өчесе дә кыз. Өчесе дә кыз, субханалла. Икенчесе Газим әфәнде, әйдә, шун дөресен сөйлик. Малай дип көткәнсездер инде. Хәтерләмим инде хәзер. Хәтерләмәгез, димәк, сезгә инде иң мөһиме исән сау бала булсын дигән теләкләр генә булгандыр сезнең күңелдә. Гомумән балачагы Зинираның ничегрәк ел, ниндирәк ел менә бәләки чагында? Елак булдымы Гөлзимә ханым? Ну, ялак дип шире белән ялаграк булды инде, ширләп алды бит инде ул бәлки шагында. Ул мизгелләрне хәтта хәзер исәпкә дә төшерәсе килмәй инде, Аллага шөкер, шундый үзенең гаиләсе бар, үзенең балалары өчен, хәзер инде оныкалар өчен бигрәк борчылабыз инде. Балаларыбыз Аллага шөкер үзләре исән сау булсыннар, үзләре таза итеп хәзер гаилә белән яшәсеннәр генә инде. Бөтен теләгебез шул. Амин, шулай булсын. Инде кайбер тамашачыларның күңелләрендә әгәр дә инде сораулар уянган булса, нинди хәлләр турында сөйлисез соң әле Зинираның ширләгән вакытында елаган дип сөйлисез дип аптырамагыз дусларым. Без алдагы Сер итеп кенә тапшыруның чыгарышларында Зинираның үзеннән ишетеп киткән бу сүзләрне әле сезгә кыскача гына аңлатабыз. Гөлзимә ханым, әйдәгез аңлатып китик, әйме? Кыскача гына Зинираның чынлап та шундый зур сынаулар аша яшәп китүен. Бер тапкыр әйткәнем инде, исеме дә төшерәсем килмәй дип, ләкин монда тагын сорау биргәч инде бик авыр шагы булды инде аның. Зинирага бары 3 ай иде, шундый шир белән ширләп китте инде, канына заражение кереп инде больницага без барып элеккән идек. Һәм 6 айлык сагында без аның белән больницадан өйгә кайтып кердек. Ул минутларны хәтта искә дә төшерәсем килмәй инде. Безнең дә әлбәттә инде без гафу итәбез сезне шушы сынаулы мизгелләрегезгә кайтырга күңелегез белән мәҗбүр иткәнгә, әмма дә ләкин минем нәрсә әйтәсем килә, менә бу ананың түземлеге, ананың баласына булган мәхәббәте, ул яшәячәк, ул яшәп китәчәк һәм ныгаячак дигән өмет, ышаныч, әйме Аллаһ Тәгаләгә ышаныч менә яшәтте. Үмитләнеп тордым инде. Бөтен теләгем шул инде, балам, яни мине ник дөньяга китердең дигән сорау бирмәслек булса гына, балам исән калсын дип теләдем һәр вакыт. Һәм бәхетле итеп күрергә теләдем инде шул баланы шул. Әлбәттә инде бүген Зинираның әтисе һәм әнисенең күзләрендә бер дә яшь күрәсе килми, әмма дә ләкин шушы мизгелләрне искә алганда күзләр яшәр мөмкин түгел, хәтта миңа да дуслар җиңелләрен түгел буларны тыңлавы. Без бу мизгелләрне искә төшерәбез, бары тик кемнәргәдер бу ниндидер файда булыр, ниндидер ышаныч булыр, ниндидер яшәргә терәк булып китер дип кенә уртаклашабыз бу фикерләр белән. Аллаһ Тәгаләгә бик ышанып
тәрзә төпләренә хәтлек барып менә ничек тыша сорагансыз сез тәрзәләргә карап шулай бит. Әйе, балама тик гомер теләдем инде. Һәм үзе исән сау калып, бәхетле, шулай ике аягында йөгереп, куллары эшләсә генә исән калсын дип Аллаһ Тәгаләдән шулай сорадым, ялварып. Бик авыр булса да, балага әни кеше нәрсә инде, изгелек гомер теләдем инде, шул булды. Азим әфәнде, 3 кыз әти тәрбияләгән әти бит инде сез әйме? Менә араларында Зинера сезнең өчен нинди? Аларның барысы да әти өчен барысы да бала инде ул, конечно. Ну, Зинера аз гына аерылрак тора инде. Нәрсәсе белән араласың ул? Ну, ничек дип әйтим инде. Ну, ул аз гына шул шустрырак инде. Җитез инде бит. Җитез. Кайсы кызга ошаганы гомумән холкы буенча? Ничек уйлыйсыз? Икебезгә дә ошагандыр инде. Икегезнең теге иң шук, шаян, җитез сыйфатларыгызны алып үзенә туплаган инде, шулай бит? Шулай була инде. Бүгенге көндә шулай сез аларга барып ярдәм итешәсез, алар сезгә мөмкинчекләр булганда кайтып шулай матур итеп аралашып яшисез дип без шулай ук социаль челтәрләрдән күрәбез. Шулай бит, субханалла. Я. Хәлдән килгәнсә без тырышабыз инде. Алар безгә тырыша булыша инде. Ярдәмдәшергә тырышалар инде. Елна 3-4 мәртәбә кайтып йөрүләрендә без үзебез дә барырга тырышабыз инде. Үзебез дә барабыз Казанга. Аллага шөкер, пока таза исән сакта йөреп калабыз дип инде. Шул. Кияүдән дә уңдыгыз шулай бит, Гүзимә ханым. Әлхәмдулилла, әйе. Күйеүебездән үзебез кебек бигрәк тырыш, ягымлы, хөрмәтле кеше инде. Бик Зинера белән икесе шулай бәхетле генә яшәсеннәр инде. Тигез гомер теләйбез аларга. Бер-берсенә ярдәм итеп, бер-берсен саклап, яклап яшәсеннәр, безнең өчен балаларын, игелекле балалар үстерсеннәр. Илебез өчен, үзләре өчен игелекле балалар тәрбияләсеннәр. Рәхмәт инде тамашачыларга, аларны күтәргәннәре өчен. Шушы көннәргә җиттеләр, Аллага шөкер. Яраткан тамашачылары булмаса, бәлки алар шулай күтәрелә алмаслары, үз тырышлыклары белән шул куйган максатларына тырышучан, максатчан булулары белән шулай күтәрелделәр дип уйлыйбыз инде. Рәхмәт барысына да. Матур бүләкләр, гөлләмәләр белән әлбәттә инде без каршы алдык Зинераны. Зинера алай да тамашачылар бүләк иткән иң истә калган шундый креатив бүләк хәтерегездәме? Креатив бүләк безгә казда биргәннәре булды сәхнәдә. Тере. Башкорт якларында безгә сарык та биргәннәре. Ну без инде әлбәттә алып кайтып җиткезә алмадык. Чөнки ул ерак Учал ягында иде микән, кайда микән, Баймак ягында иде микән соң ул. Менә кайда гына икән истә калмады. Сарык сезгә бирәбез дип. Чөнки ул якларда бик тәмле иттереп 5 бармак пешерәләр. Кайткач 5 бармак пешереп ашатыр Зинера дип ризатка чыгарып биргәннәре ике мөгезеннән тотып. Тәкә иде ул, тәкә. Шундай. Иң мөһиме тамашачылар үзләре булсыннар. Үзләре зур бүләк, исән сау гына була күрсеннәр. Безне зурлаган өчен Ходай зурласын аларны. Амин, шулай булсын. Без инде Зинераны ял итәргә озатабыз әлегә. Беренче чыгышларын тамамладылар, инде аларны котларга килгән артистлар үзләренең чыгышларын әле бүләк итәләр. Әлегесе мизгелләрдә сәхнәдә Идел Нургалин үзенең чыгышын башкара. Матур иттереп башкарды Идел Нургалин, Башкортстан Республикасының атказган артисты. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле сәгатьтә. Бик рәхмәт. Беренчедән әйтеп үткән килә, байрам белән барыгыдыла. Бик шундый йылы атмосфера, энергетика тирләп бешеп, инде халык бии, артистлар бии, сәхнә арты гөрләп тора. Беренчедән туган көн юбилей концертны белән котлайбыз Зинераны. Зинера белән без инде сәнгать училищесында 4 ел бергә укыдык. Бергә әйтик, дәресләрдә йөрдек, бергә занимация иттек, шөгыльләндек. Шуңа күрә инде бик якын кеше ул бездә, иҗади дустыбыз. Тормыш иптәше Ризат белән шулай ук аралашып яшәйбез. Казанга барганда, монда булганда, инде Уфада булганда, шуңа күрә аларга гаилә иминлеге, сәламәтлек, тазалык, халык иң мөһиме иҗади уңышлар, балалар бәхете һәрбер аткан таңларга шатланып, куанып, җырлап, бейеп, гөрләтеп яшәргә насыйп иткән Зинера, Ризат, молодцы. Вау,
дипломын да инде әлбәттә ура шулай булсын. Амин шулай булсын дип әйтәсе килә. Алайда студент елларына әйләнеп кайтасы килә. Идел чөнки безнең менә артистларыбыз арасында бүтән анда артистлар юк. Әйме Зинер белән укыган Уфа сәнгать училищесына менә ниндирәк иде ул студент чагында. Бармы нинди үзгәрешләр әлегесе мизгелдә? Әлбәттә, без бит инде балалар, авыл балалары, авылдан килгән кешеләр шундый куркып кына, тыйнак кына йөрөйнек, ныграк укырга тырыштык инде, дәресләргә калдырмай йөрергә тырыштык. Без инде егет кешеләр әдәрәк кенә может бит мөхлибат иткәнбездер, әмма ләкин кыз кешеләр, Зинералар һәр вакыт улар дәрестә иннәр, һәр вакыт улар укыйлар, һәр вакыт бишлегә, һәр вакыт алдынгылар. Без улардан арттан ияреп кенә йөри торган идек инде. Мин үзем баян буенча укыдым, баян классында ул вокаль бүлегендә укыдым. Шулай да бергә дәресләрдә очрашканда, күчерә идек инде әдәрәк тәләрдән, өйгә эшләрдән идарә шагыра. Бик талантлы, укымышлы, тыйнак кыз булды ул. Рәхмәт. Без бүген бары тик дөресен сөйлибез. Гомумән сер итеп кенә тапшыруда һәрвакыт дөрес фактлар һәм дөрес мәгълүматлар дуслар. Шуңа күрә безнең белән бергә булыгыз. Идел, безнең тамашачыларга сер итеп кенә тапшыруын карагыз әле дип дәшәсеңме? Әлбәттә, карагыз дип әйтмәйм, обязательно карарга кирәк. Мин үзем дә карап барам, бик кызыклы мәгълүматлар артистлар турында, артистның сәхнә дөньялары, сәхнә арты, сәхнәнең алды, киемдәре, йырдары, дуслары, иҗади дуслары, бөтәһелә бик менә ошо сер итеп кенә тапшыруында әлбәттә ситә калмагыз, карап барыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, әлегесе мизгелләрдә Зинира Рамазанова үзенең әти-әниләренә һәм барлык галәмдәге әти-әниләргә багышлап бик матур эшләрлекле җырын башкара. Әти-әниләребез, бер көнәсе исән-сау, хәерле, матур гомерләр насыйп итсен сезгә Аллаһ Тәгаләгә, һәммәгезгә дә. Без сезнең алдыгызда баш иябез. Зинера кызыма инде, Ризат кияүгә инде. Икесенә дә бер үк теләкләр, таза исән сау сәламәт булсыннар, эшләрендә уңышлар. Рәхмәт. Безне хөрмәт иткәнсең, аларны балаларын таза исән үстереп, кеше итсеннәр, үзләре кебек уңган, тәртипле бала булып үссеннәр. Көп елларны, авыр елларны узганбыз. Менә бүгенге көнне Аллага шөкер шушы сәхнәләрдә басып торамын. Сау сәламәтмен, әлбәттә инде ул әтием белән әниемнең зур өлеше. Исән сау гына бала күрсеннәр, яратабыз, хөрмәт итәбез. Туган көнең белән тәбрик итәм. Ризат күйеүебез дә бик тырыш, бик уңган кеше булып чыкты инде егет. Зинера кызыбыз белән бергә бердәмлектә, татулыкта, шулай бер-берсен хөрмәт итеп, исән булып яшәсеннәр генә. Һәм сабыйларыбызга, Ойгизә кызыбызга, Рияз улыбызга дөрес, матур тәрбия биреп, үзләренә, илебезгә игелекле балалар итеп үстерсеннәр. Рәхмәт тамашачыларга бүгенге көнне шундай дәрәҗәгә күтәрелүләре нәк шул тамашачылардан тора. Үзләренең тырышлыкларыннан тора. Алдагы көннәрдә дә аларга сәламәтлек, шулай бер-берсен хөрмәт итеп яшәсеннәр. Рәхмәт төркемнәренә, төркемдәге кыз һәм егетләргә, барысы да исән-сау булып бергә тату яшәсеннәр, эшләсеннәр. Ризат, сез нәрсә шәтәсез аны теләкләр телисезме, уңышлар телисезме? Әйе, бу якташым дип әйтгәндә безнең авыллар арасы 4 кенә километр. Алмаз Латипов безнең иҗатның башыннан ук дип әйтгәндә тавыш операторыбыз. Бу кеше безнең күзебездә, колагыбызда, чөнки тавышындагы төрле вакыты була, уянып бетмәгән 1000 километрдан соң теге тавышыбызны җайлап, майлап, ишетеп, бик талантлы, үзидәге матур иттереп җырлый, якын дустыбыз. Шуңа күрә ул интегән рольдә дә булгач муеннары. Мин бит 3 ай курс укыдым, массаж, остеопат, бөтен теге. Шулаймыни? Тоем, я башлары урынына утыртам, кирәк икән менә байтып әзрәк эшкә балам дагын. Бу айтып бер бала менә шулай. Остеопатлар бу мануальный терапияга да шап китте. Шамини менә ярата ул андый фаршлар. Дуслар, сез белгән идегезме? Бу минем өчен дә шундый матур серләр. Ризат Рамазанов, остеопат, мануаль терапевт, массажист. Әзрәк артыр барак инде шунда әзрәк эшкә алган булам инде. Не, рәхәт бит инде ул, шулай матур итеп дөресәп урынына утыртып китсәләр бөтен җирне, әйме? Ярата шул урынына утыртырга.
чынлап та бик җаваплы хезмәткәр, һәрбер төркемнең иң җаваплы кешеләренең берсе, тавыш режиссеры, шуңа күрә оператор. Түгел, автобусның шоферы, анда 9 гомер биючеләр, музыкантлар бөтен шуңа утырып бирәләр, шуңа күрә йокысы килсә дәген, алмаз мәйтәм кырыйга чыгып туктарга тырыш, ял итәргә тырыш дип, бөтен төркем аның өстендә инде менә. Бик ответственный кеше. Молодой җегет. Теге бик малны иясендә мактарга ярамый ди, кеше ишетмәсен, күз тимәсен. Субханалла, субханалла. Әйе, чынлап та төркемне җитәкләү, төркемне гомумән җыеп тоту әйме җиңелләрен түгелдер, Ризат. Менә ничектер мактый да белергә кирәк вакытында. Әзрәк сүгеп талырга кирәк. Чөнки менә ничек дип әйтик, без инде гастрольгә бер шарыйга чыгып китәбез. Төркемдә 13 кеше, 13-ндә 13 төрле холык. Әле монда ир белән хатын бергә яшәгәндә кайсы вакытта әзрәк теге бергәләшеп, әйткәләшеп аласың. Ә монда 13 кеше. Шуңа күрә без инде Зинер белән икәү булуыбыз белән бәхетлебез. Бары бер-беребезне төкет төзәтеп, менә моңа мондыйрак подход бу кешегә, моңа мондыйрак дип җайлап, бөтенесе белән нәрсә булды? Ахырга тырышмыйбыз, матур итеп сөйләшәбез башта. Әгәр дә инде 3 тапкыр яхшы итеп әйтеп аңламый икән, әзрәк кенә нәрсә булды соң сиңа дип куеп, уже матур итеп сөйләшәбез. Ну, андыйга бик китмәй инде. Төркемне дөресен әйткәндә, төркемнән күбәйеп тора. Аларны яратырга кирәк, аларны чиктәге мактарга кирәк. Чөнки сәхнәдә без үзебез генә үзебез, төркем белән бергә эшләгәндә бу үскәндә тенденция, төркемең булганда, чөнки теге юлда кеше сынала бит инде. Менә 15 көн без алар белән бергә бер концертта да, анда гостиницада да, шуңа күрә җайлап матур итеп яшибез. Вилдан абый, менә бүген сезнең Зинерага әйтәсе теләкләрегез. Менә сәхнә ничек балкый, гомере шулай балкыштардан гына торган. Иҗады менә саф чишмәләй ургылып торган. Ризат мен икәүне тик бәхеттәр генә теләйм. Һәм иң мөһиме балаларының бәхеттәрен, балаларын кеше итеп, матур итеп, безгә тогры, республикада тогры кешеләр итеп үстергә язам. Зинера менән Ризаттың тогры тамашачыларының береһе, иптәшем белән кайда гына концертлар булуга карамактан, эреп йөреп карайбыз. Башкортстанның гына түгел, Рәсәйдән калалар буйлап та, улар безне белеп тә бетләр, безнең иртәләребез Ризат менән Зинераның йырлары белән башланып китә иде. Сәфәрләргә йөргәндә лә, эшкә китеп барганда ла машиналар һәр сак уларның гына йырларын тыңлайбыз. Иҗаттары бик охшай, бик үзенчәлекле, матур, моңлы йырлары белән кыландыралар. Алда уларга иҗади уңышлар, балаларның изгелекләрен күреп, матур итеп бергә яшәргә. 35 яшьлек матур юбилей белән кайнар котлайбыз. Без Кырмыскалы районы Кабак авылыннан килдек. Бик яратабыз инде аларны. Туган телдән генә карайдырык. Менә бу кырларыннан карау уш искитмәле. Исән сау яшәсеннәр, Алла бирсә, тигез булсыннар, бәхетле булсыннар. Балаларны исән сау карап үстерсеннәр. Менә иң главное юлларда йөриләр. Юллары уңышлы булсын, Алла бирсә. Исән сау килсеннәр, исән сау өйләренә кайтып җитсеннәр. Илләребез тыныч булсын, шулай концертларга һәр вакыт килеп торырга язсын. Үзләре дә килеп торсыннар. Менә без бүген бик шатбыз, Аллага шөкер. Җәмәгать, безне тормыш буе Уфада дип әйтгәндә, җанатарлар, дуслар, менә Фидан дип әйтгәндә икенче юрәттән безгә үзенең әнисе җыйган гөмбәләрен урлау безгә тапшыра кергән. Хөрмәтле дуслар, янәдән исегезгә төшерәм. Сер итеп кенә тапшыруы бүген Зинера Рамазанованың 35 яшьлек матур юбилей тантанасында эшли һәм инде гримеркага күз салган юк монда. Бер матур шундый. Үзе шундый инде тәрбияле күренеп тора, акыллы гына бер кызыка йөри. Әлбәттә инде ул безнең Зинера Ризат Рамазановның мәхәббәт җимеше. Айгизә, сәлам, хәерле кичләр. Исәнмесез? Саумысыз. Менә Айгизә, дөресен әйтәм, сине социаль челтәрләрдә күреп шундый бер аралашасы иде, шундый матур итеп татарча сөйләшә дип сине сокланып карап тора идем. Рәхәтләнеп татарча сөйләшәбезме синең белән? Әйдә. Син аңлыйсың барлык сүзләрендә. Киттек, башладык. Айгизә, менә әле әтиң белән нең чыгыш ясый сәхнәдәйме? Гомумән, бүген безгә әйттеләр, син дә үзеңнең чыгышың белән әниеңне котларга килгәнсең. Уфага үзең теләп дип, шулаймы? Әйе, ул шулай. Казанда чыгыш ясадыңмы? Әйе, ясадым. Мин анда Сәйдәш белән бию төркеме белән бийдем.
Айгизе, әйдә инде безнең тамашачыларга кызыктыр, минем үземә дә кызык. Гомумән сиңа ничә яшь? Миңа 10 яшь. Ничәнче сыйныфта укыйсың? 4-нче сыйныфта укыйм. Укудан башка тагын кайсы түгәрәкләргә йөрисең, нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин биюгә йөрим һәм театральный кружокка йөрим. Димәк, биергә сиңа шулай ук сәнгать белән бәйле түгәрәкләргә йөрисең, Айгизе. Әллә синең дә хыялларың киләчәктә артист булыргамы? Әйе, Шулаймы ни? Җырлыйсың, бийсең килә. әйе. Айгизе, менә бит синең әтиң белән иң күп вакыт эштәйме? Бик озак гастроль турларында. Син алар белән сирәк күрешәсең, шулай бит инде. Кыен түгелме, Айгизе? Бик кыен. Мин аларны сагынам. Иногда елап та алам. Без аларны энем белән бик каты сагынабыз. Һәм бит инде син шуны күрә торып, шулай ук артист буласың киләме? Синең дә гаиләңне шулай калдырып, эшләргә чыгып китәсең киләме озак вакытлар буена? Юк. Без инде йомгаклап бу темага сүзне ничек итеп тамамлыйсы килә. Иң мөһиме син үз урыныңны табып, үз юлыңны табып, әйме, үзең теләгән эш белән шөгыльләнергә сиңа Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Хөрмәтле дуслар, шулай ук инде Рифат Зарипов да кутларга дип башкынып килеп җиткән Казаннан Уфага Зинира Рамазанова туган көне белән мотор үзенең чыгышы белән концертка тагы да янәсе дер бирә Рифат. Афәрин! Рифат Зарипов, сезнең каршыгызда дуслар шундый дәртле мотор чыгышы белән әле тамашачыларны шундый күтәрде, кайнар энергетиканы арттырды. Һәм инде Рифатка шундый сорау бирәсе килә, менә бик күп парлы дуэтлар хәзер эстрадабызда, әйме, Рифат? Менә шушы дуэтлар арасында югалып калмасыннар өчен бүгенге көндә син бу парга нинди теләкләр җиткерер идең? Пар дип әйтәбез инде, Зинираның туган көне. Менә берсеннән-берсе күзаллына китереп булмый, әйме, шуңа теге Зинирага гына нинди теләкләр җиткерәсең дип әйтү дә дөрес булмас. Алар инде ир белән хатын булып инде бергә кавышып, инде бергә гаиләдә, юлда бергә, эштә бергә, сәхнәдә бергә. Аларның теге Зинираны, Ризатны аерып, Зинираны аерып, алай теләктә теләп булмый. Аларның икесенә дә әлбәттә парлы җырчы буларак йөрүләр, алар инде үзләреннән, авторлардан, җырлардан, иҗаттан тора. Әлбәттә менә шу тандем аларга бик туры килә. Шу тандемны югалтмыйча, мотор итеп, аңлашып, санлашып, бер-берсен хөрмәт итеп, чыннан да арада мәхәббәт китмичә, иманлыклыгы белән мотор итеп яшәргә насыйп булсын. Амин, амин. Шулай булсын. Рифат Зариповтан, Татарстанның атказанган артисты, җырчыбыздан, яраткан җырчыбыздан теләкләр булды бүген. Безнең белән бергә булугыз сертип кенә тапшыруы Зинира туган көнең белән. Котлыйбыз! Сейчас будет на сцене вручение. Специальный подарок для этого коллектива. От компании Випарт. Шундый кызыклы көтелмәгән мизгелләрдән тора безнең Зинира Рамазановна юбилей концерты дуслары бик күңелле, бик шәп, бик шундый җылы, рәхәт һәм гади. В честь дня рождения Зиниры мы думали долго, что же ей подарить сегодня. И вот от нашей компании мы решили сделать вам вот такой подарок. Ой, не совсем такой. Перепутали. Это сертификат на следующие 5 концертов в Уфе осенью 2024 года. Ждем. Менә бит тагы да матур күлмәкләре, матур чыгышлары белән тамашачыларның күңелләрен күреп керде безнең Зинира. Ничек соң була юбилей туган көн концерты гомумән аерыламы Зинира менә? Аерыла. Рәхәт икән шул хәтле. Мин башта борчылган идем Ризатка. Идем итем тынычлык үткәрик. Юк инде, әнисе 35 яшь бит. Дөрестән дә шул хәтле сиңа внимание. Мин алай булыр дип уйламаган. Башта бик каушадым. Ой, мәйтән ничек кенә бетербез икән дип. Но Аллага шөкер. Шул хәтле рәхәт. Ничектер теге менә башка төрле икән. Башка төрле. Каядыр гына барып, теге кафега гына утырып башка төрле. Әгәр тамашачылар и беләсең бит, кем сине дөрестән дә ярата. Монда менә безнең тугры тамашачыларбыз. Берсе дә каяндыр шакыртып китергән халык түгел, куып китергән, әйме? Менә безне яратып килгән тамашачылар. Ул сизелә, ул күренә, ул беленә энергетикадан тамашачыларның ихлас матур сүзләреннән, алкышларыннан. Бик рәхәт. Танылган җырчы, гүзәл күркәм әни, бер дигән тормыш иптәше. Ә менә Зинира, син үзеңне гомумән нинди әни дип шутлыйсың? Син канәгатьме үзеңнең бүген әни ролеңнән? Әни ролемнән Роза, мин канәгать дип беләсеңме ничек инде?
Мин кайвакыт бәлки кырыстадыр әйме. Чөнки мин кырыс булмаска тырышам, менә без уйлап кара еллар буе гастрольдә. Мин аны аңлыйм. Айгизә хәзер барысында аңлый, әле biraz кешерәк инде. Айгизә безне бик сагына. Инде бер 5 көн үтсә инде, яни кайчан кайтасыз дип җылый. Мин үземне беләсем бер нәрсәгә генә әйтәм, бәлки әйтәм менә ул бит инде кыз бала бигрәктән наз булырга тиеш, әйме. Иртән аның чәчләрен үреп, мин аңа тәмле шәйләр ясап, назлап, бәлки мәктәпкә җибәрергә тиешмендер. Бүгенге көндә без алай итә алмыйбыз, чөнки без инде күбрәк гастрольдә, ул аны аңлый. Аллага шөкер, Айгизә безне кичкенәдән аңлады. Шуңа күрә мин бик каты бәрелергә тырышмыйм. Мин аңлыйм бит инде, теге 3 көнгә кайтып та балаяна, мин аны ничектер тиргәп, әрләп утырсам, аңардан да начары юк. Ну, барыбер кыз кешегә нәрсә, Ризатның сүзе кнут, пряник дип теге. Без үзебез барыбер шулай булдык бит инде. Безне җәлләп нитеп утырмадылар. Строгость барыбер кирәк инде ул. Бала аңларга тиеш. Мин иң мөһиме менә шушы балаларны хәзер бүгенге көндә дөрес тәрбия биреп үстерәсе килә. Алар менә кешегә яхшы булсыннар, әти-әнине хөрмәт, олыны олы итеп, кешене кеше итеп үсүен телибез. Бүгенге көндә интернет, тегесе монсы заманасы, менә алар Ризатта әйтә, авылда үссеннәр, эшләп үссеннәр, эшнең кадерен, акчаның кадерен белеп үссеннәр дип. Без аларны теге бик балык итәргә дә тырышмыйбыз. Аллага тапшырган инде, үзебезнең көчтән нәрсә килә, барысында эшлибез. Иң мөһиме сау сәламәт булсыннар. Башкортстанның халық артисты Айдарбай Галиева! Mesela şu anda işlerine iyi bir bölümle beraber insan sağlığına duyarız, yaratırız, hürmet ederiz. Kılıç sizinle sağlık selametten ayırmasın. Kış almışlar Aydarbay Галиева! Hürmetli dostlar, isingizga tushirам, Уфа шәһәрендә Зинира Рамазанованың юбилей концерты матур итеп дәвам итә һәм инде шулай аны котларга дип шулай ук әйтергә кирәк, безнең татар башкорт эстрадасының бик танылган популяр парлы җырлы дуэты Фазлыевлар, Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Хәерле кичләр беренчедән сезгә. Сәлам, Роза. Хәерле кичләр башлагыздан. Менә беләсезме, читтән генә күзәтәм дәйме, үзем шатланам, үзем сокланам. Дуэтлар бит инде күп әйбәт. Һәм инде берсе арасында берсенә карап берсе көнләшмиләр микән, ниндидер шундый хисләр уянмый микән күңелләрендә дип уйлап та куясың кайбер чакта. Чөнки шул хәтта күпләрсез, әмма дә һәрберегез төрлечә үз юлында гөрләп үзләренең иҗатларын дәвам итә. Сезнең менә Рамазановлар белән нинди элемтә, нинди мөнәсәбәт, кайчаннан бирле сезнең дуслык гомумән? Biz инде алар белән күптән таныш, Ризат белән Зинира белән Ризат белән өйләнешкәнче танышыйк аларны әйбәт. Аннан соң Зинира белән таныштык инде алар өйләнешкәч. Гапгади охшаш яклар бик күп. Гапгади авыл балалары барыбызда. Сәхнәгә бергә теге нәрсә әйтим, атлап килдек дип әйтәсебез килә. Шуннан соң охшаш якларыбыз. Менә бер башка яклар бөтен җир охшаш кебек әйбәт. Менә безнең 3 бала, аларга тагын бер бала кирәк. Менә шунда әйтсәләр, 100% охшаш булабыз. Субханалла, шулай булсын. Алсу нинди теләкләр җиткерер икән? Алсуның гомумән бу дуэтка булган мөнәсәбәте, карашы? Искиткеч ихлас, матур, пар, үрнәк кешеләр дип әйтәсем килә. Бик тырыш, Азат әйтеп үтте инде, авылдан чыккан балалар үз көчләре белән, үзләренең маңгай тирләре белән эшләп тапкан маллары, тамашачылары һәм моны берничек тә сатып алып булмый, менә бу мәхәббәтне алар аны үз көчләре белән яуладылар. Шуңа күрә бу бик тә мактауга лаек дип әйтәсе килә. Аларга бик зур уңышлар телибез. Барлык ирешкәннәренең рәхәтләрен күреп яшәргә насыйп булсын. Балаларның игелекләрен күреп яшәсеннәр. Гастрольдә йөргән кешенең ярты гомере юлда үтә дип әйтәсе килә. Балаларын исән сау, лаеклы кешеләр итеп үстерергә ясына аларга. Без аларга зур уңышлар гына телибез. Амин, амин, шулай булсын. Менә миндә әйме сездә аларга дип, чөнки алар бер бөтен әйбәт. Менә ничектер теге бүген әлбәттә Зинираның юбилее 35 яшьлек матур туган көне, әмма дә ләкин гөл алар һәм аларга дип әйтәсе килә инде. Роза, шунлап торып син бик дөрес сүзләр әйттең. Пар булгач алар бер бөтен. Аерым гына монда Зинира гына теләп булмый. Монда Зинира янәшәсендә Ризатны бер бөтен итеп күрәбез. Шуңа күрә алар дип әйтәсе килә аларга һәр вакытта да. Сертип кенә тапшыру дәвам итә, дусларым, һәм инде шундый сорау туды күңелдә. Ризат, менә бүген Зинираның туган көне әйме. Менә син аның туган көнендә кайсы сыйфатларының тагы да артуын, кайсыларының бәлки юкка чыгуын теләр идең, теге баналь теләкләрдән башка.
Әйдәле серләрне ачып китик әле. Көнләшү әзәйсен. Шаярам. Юк, дөрес әйткәндә, белмим, теге менә кисәк кенә сорадыгыз. Нәрсәсе, бөтен нәрсә үз урында, артмыйча да, киемичә дә ничек бар шулай булып калсын Ходаем. Баршасы кирәк түгел. Менә барыбер дә койсы сыйфатлары өчен Зинираны син аеруча яратасың. Менә сезнең гаилә ныклыгын, хатын-кызы Иткән өчен, балаларымның әнисе булган өчен, сердәшчем, киңәшчем, уңган, булган, бөтен җире туры килгән. Ту, күз тимәсен. үзләренең иң кайнар хитлары, дәрәҗәле җырчыларның чыгышлары, чәчәк гөлләмәләре, бүләкләр, күчтәнәчләр белән үрелеп барды бүген Зинира Рамазанованың юбилей концерты. Без инде үз чиратыбызда Зинирага әлбәттә хатын-кыз бәхете, гаилә иминлеге, Ризат белән гел шундый матур һәм сыклангыч булып мәхәббәтләрен саклап, бихисап әле еллар дәврендә үзләренең матур җырлары белән тамашачыларны куандырып яшәвен теләп калабыз. Төгәл бер генә атнага сезнең белән сау булышам дусларым.